Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чаралышның төп темалары. Районыбызны үзгәрешләр көтә. Район башлыгы Тимур Нугуманов үз вәкаләтләрен вакытыннан алда тапшырды. Считаю, что мы многое смогли. Есть вопросы, которые не решены до конца, но есть понимание, как с ними работать дальше. Халык өчен хезмәт куялар. Полицияның участок уполномоченныйлары үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. В принципе, хотел почувствовать себя в этой атмосфере, узнать, каково это помогать людям, ездить на вызовы, принимать заявления, опрашивать людей, решать дела. Он айда 280 очрак теркәлгән 3 кеше бакыйлыкка күчкән. Азнакайда юл транспорт һәлакәте корбаннарын искә алдылар. Юл фаҗигалары әлбәттә хәзерге вакытларда күп, чөнки безнең машиналар бик күп элеккеге вакытларга караганда. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов вәкаләтләрен тапшырды. Депутатлар район советының чираттан тыш 46-нчы сессиясендә аның отставкага китү өчен тавыш бирделәр. Очрашуның төп мәсьәләсе Тимур Нугумановның Әлмәт районы башлыгы вазифасындагы вәкаләтләрен вакытыннан алда туктату. Сессиядә Татарстан Республикасы Рәисе аппараты администрациясе җитәкчесе Әсгать Сафаров катнашты. Чыгышының азагында ул Тимур Нугумановка Татарстан Республикасы Рәисе Рөстәм Миңнеханов исеменнән рәхмәт белдерде һәм аңа Татарстан Республикасы алдынгы казанышлары өчен ордены медален тапшырды. Позвольте мне от имени правительства Республики Татарстан Рустама Ильича Миңнеханова выразить Тимуру Дмитриевичу Нугуманову слова благодарности за активную платформенную работу на посту главы Альметьевского муниципального района. Указом Раиса Республики Тимур Дмитриевич награжден медалью ордена за заслуги перед Республикой Татарстан. Позвольте мне его вручить. Сессия кысаларында Тимур Нугумановка эшен республика рәисе ярдәмчесе буларак дәвам итәргә тәкъдим ителде. Үз чиратында ул үзе район башлыгы булган вакыт эчендә бергә эшләгән һәр кемгә рәхмәт белдерде. Хочу сказать огромное спасибо всем руководителям, всему активу. Было очень интересно и плодотворно вместе работать. Для меня эти 5,5 лет будут такой однозначно большим жирным плюсом в памяти. Я буду вспоминать позитивно, очень много того, что было у нас вместе с вами. Считаю, что мы многое смогли. Есть вопросы, которые не решены до конца, но есть понимание, как с ними работать дальше. Хәзер Әлмәт районының Татшина компаниясенең элеккеге генераль директоры Гүзәл Хәбетдинова җитәкли. Аны Әлмәт муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын башкаручы итеп билгеләделәр. Нефть югары мәктәбендә яңа кабул ителгән белгечләр өчен яшь хезмәткәр мәктәбе ачылды. Очрашуда 5 предприятие хезмәткәрләре җыелды. Катнашучыларның бурычы бер-берсенең эш үзенчәлекләрен белү, һәр юнәлешнең мөһимлеген аңлау һәм командада нәтиҗәле эшләү. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Татнефть компаниясе мөмкинлекләрне гамәлгә ашыру платформасы булып тора. Компаниядә хезмәткәрләр компетенцияләрен үстерү өчен яңа профильле мәйданчыклар һәм платформалар тотырлыклы рәвештә булдырыла. Шундый мәйданчыкларның берсе яшь хезмәткәрләрнең мәктәбе. И важна вот эта адаптация вхождения в коллектив. Важно видеть те задачи, которые перед нами ставит наш генеральный директор. Бу адаптация һәм коллективка керү, безнең алга куйган бурычларны күрү мөһим. Без эшли торган юнәлешләр буенча без үсәбез һәм бүген үз-үзебезне инновация, яңа эшләмәләр, җитештерүне үстерү өлкәсендәге бурычларны хәл итә торган зур команда әгъзасы итеп тою мөһим.
новых разработок в области развития производства. Катнашучылар арасында скважиналарны капиталь һәм җир асты ремонтлау операторлары, бураучылар ярдәмчеләре, инженерлар бар. Бу мәктәп программасы кысаларында яшь хезмәткәрләр җитәкчеләрнең фәнни белемнәре һәм аларны җитештерүдә куллана белүе белән дә бәйле берничә доклад тыңладылар. Алар арасында компаниянең яшь хезмәткәрләре дә бар иде. Вагыз Сираздинов үзенең хезмәт юлын оператор вазифасыннан башлый, ә бүген скважиналарны капиталь ремонтлау цехы башлыгы урынбасары булып эшли. Ул үсеш ноктасын уку курсы гына түгел, ә белем көчкә үрелә торган урын, ә осталык уңышка ирешү дип таный. Преимущество сейчас для молодых специалистов заключается в том, что сейчас относительно все доступно, было бы желание. Хәзер яшь белгечләр өчен өстенлекләр күп. Хәзер барысы да мөмкин. Теләк кенә кирәк. Үсәргә телисең икән, фәнни чараларда катнашырга була. Профессионал буларак үз җитәкчеләренә мөрәҗәгать итеп компания үткәрә торган проектларда катнашырга мөмкин. Алар бик күп. Проектов, которых очень много, и развиваешься. Яшь хезмәткәр мәктәбе кысаларында куркынычсызлык темасына да кагылдылар. Җитештерүдә барлык хезмәткәрләр өчен имин хезмәт шартлары тәэмин итү һәм мөмкин булган җитештерү аварияларын булдырмау өчен куркынычсызлыкның югары стандартларын сакларга кирәк дип сөйләде. Татнефть компаниясенең сәнәгать куркынычсызлыгы һәм хезмәтне саклау идарәсенең әйдәп баручы белгече Руслан Абдулманов. Гомумән алганда, яшь хезмәткәр мәктәбе компетенцияны күтәрү, командада эшләргә өйрәнү өчен менә дигән мөмкинлек дип белгели оештыручылар. Первостепенно, наверное, конечно же, да, преследуем цель как адаптация. Катнашучылар компаниянең нәрсә белән шөгыльләнүен аңласын, бизнесның башка өлкәләрендә күрсен өчен, адаптация җиңел үтсен дигән максат белән эшлибез бу эшне. Конечно же, понимали, что есть площадки, где можно развиваться. Оештыручылар бу мәктәпне җитештерүчеләргә дә, өйрәнүчеләргә дә файда китерер дигән үметтә. Алсу Ахмаджанова, Рамил Базарцинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә полициягә 88 яшьлек ир-ат мөрәҗәгать итә. Пенсионер мошенникларның корбаны булган. Ул шамафиларга ышанып 500 мең сумнан мәхрүм кала. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Дежурчасына 88 яшьлек Бөгелмәле шалтыратып, үз кайгысын сөйләгән. Аңа полиция тикшерүчесе дип шалтыратып, оныгының юлны светофорның тыю сигналына чыгуын һәм аның аркасында машина, юл транспорт һәлакәтенә эләгү турында әйткәннәр. Полиция хезмәткәре машина оныгымны бәрдермәс өчен читкә тайпылып авариягә эләкте дип әйтте. Соңыннан оныгым белән элемтәгә кергәч ул бернинди дә юл транспорты һәлакәте булмавын әйтте миңа. Тик соң була, бабай зыян күргән машина йөртүчегә кыйммәтле дәвалау кирәк дип 500 мең сумын курьерга биреп җибәргән. Курьер исә таксист булып чыга. Аны оперативниклар тоткарлаган, җинаять эше кузгатканнар. Решил подработать. Казанга кадәр заказ алырга булдым. Хатын кыз шалтыратты. Сумкаларны илтәргә кирәк дип. Әнисеннән шуларны алып Казанга алып барырга кирәк иде. Акчаны тулы күләмдә полицейскийлар зыян күрүчегә кире кайтарып биргән. Җинаять эшен тикшерү дәвам итә. Татарстан Республикасы буенча Россия Эчке эшләр министрлыгы такси йөртүчеләрне һәм курьер хезмәтләре вәкилләрен банк счетларына акча күчермәскә һәм халыктан акча алмаска чакыра. Мошенниклар кушуы буенча эш итеп, сез җинаятләрдә катнашасыз. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 17 ноябрьдә Россия Федерациясе полиция участок уполномоченныйлары көне билгеләп үтелә. Бу гражданнарның хокукларын яклау белән шөгыльләнүче полиция хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме. Россия участковыйлары ел саен меңләгән җинаять ачуда катнаша һәм хокук бузуларны ачыклый. Безнең алдагы сюжет герое Әлмәт полициясенең яңа кабул ителгән участок уполномоченные Григорий Алешин. Ул үзенең һөнәри бәйрәмен быел беренче тапкыр билгеләп үтә. Үзеңә ышанып тапшырылган участокның барлык яшәүчеләрен белү һәм аларның хокукка каршы гамәлләрен кисәтү участковыйның төп бурычы. Григорий Алешин бу вазифага июльдә генә керешә. Полициядә берничә ай эшләү дәверендә ул коллективка ияләнеп килә һәм профессиональ тәҗрибә алу юлында. В принципе, хотел почувствовать себя в этой атмосфере, узнать, каково это помогать людям, ездить на вызовы, принимать заявления, опрашивать людей, решать дела. Минем әлеге атмосферада буласым килде. Кешеләргә нинди ярдәм күрсәтергә, чакырулар буенча йөрергә, гаризалар кабул итәргә, кешеләрне сораштырырга һәм эшләрне хәл итәргә теләдем. Потому что, начальная стадия только, как люди обучаются только спустя несколько лет, то есть, когда более большой стаж, уже более опытнее,
они более увереннее работают с людьми. Полицияда участковыйларның эше иң катлауларның берсе булып санала. Чөнки халыкның мөрәҗәгатенә кичекмәстән җавап бирүдән башлап, тыелган маддәләрне табу һәм алу, көнкүреш ызгышларын тикшерү, территориядә кибетләрнең һәм җәмәгать туклану йортларының эшен тикшерү белән дә әле тәмамланмый. Вазифалары бик күп. Бу факт. Полицияда беренче эш көннәрендә Григорий Алешин остаз белән бергә эшләгән. Хәзер ул мөстәкыйль рәвештә яки напарнигы белән берлектә чакыруларга чыга, беркетмәне рәсмиләштерә. Поддерживать, как сказать, мировой уровень в городе. То есть... Минем бурыч шәһәрдә тынычлык сакларга, шәһәрдә вакыйгалар аз санда булсын өчен, кешеләргә тыныч яшәргә һәм үз-үзеңне агрессив тотмаска кирәклеген җиткерергә кирәк. Ну, доносить людям то, что нужно жить мирно и не вести себя агрессивно. Хәзер Григорий Алешинның төп максаты тәҗрибә туплау һәм үз вазифаларын, бурычларын ышанычлырак үтәү. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2005 елдан башлап ноябрь айының 3 якшәмбесе бөтен дөнья юл фаҗигаләрендә һәлак булганнарны искә алу көне буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Азнакайда юл транспорт һәлакәте корбаннарын искә алу көненә багышланган митинг узды. Тулырак махсус хәбәрчебез Илмир Шәрифуллина материалында. Әлеге чараны районның Юхиди бүлеге һәм яшьләр үзәге белгечләре оештырган. Аның максаты юл һәлакәте проблемасына җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү. Юл фаҗигалары әлбәттә хәзерге вакытларда күп, чөнки безнең машиналар бик күп элеккеге вакытларга караганда. Һәм дә инде ата-аналарны, балаларны, һәм дә үзләре машиналарның хуҗаларын өндәриек тәртипкә, һәм дә юл кагыйдәләрен саклауга. Дөньяда көн сайын юл транспорт фаҗигаләре нәтиҗәсендә меңнәрчә кешенең гомере өзелә, күпме кеше җитди җәрәхәтләр ала. За 10 месяцев 24 года 2024 елның 10 аенда шәһәр һәм район җирлегендә 280 юл транспорт һәлакәте теркәлде. 17 кеше тән җәрәхәтләре алды, 3 кеше һәлак булды. Узган ел бу чорда 361 очрак теркәлеп, 6 кеше һәлак булган, 24 кеше яраланган. 4 человека. Митингта мәктәп укучылары, яшьләр, дин әһелләре дә катнашты. Юл фаҗигаларында һәлак булган кардәшләребезне гөнаһларын гафу айла. Һәм дә инде аларның кабырда хәлләрен нурлы кыл, югары җәннәтләргә яшәргә насыйп итә, кабыр газапларына сакла. Һәм дә исән балконнарыбызга да, күңелләребезгә сабырлык насыйп итә. Шайтан васвасасына иман кыл һәм дә шушы юл кагыйдәләрен саклап йөрергә һәрберебезгә дә тауфик насыйп итә. Шушы балалар тауфиклы балалар булып, әти-әниләренә дагачы балалар булып үсәргә насыйп итә, Раббим азалам. Юл фаҗигаләре корбаннарын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Минутой молчания. Әлеге чара юл транспорт вакыйгаларында һәлак булганнарны тагын бер кат искә алырга, юл аварияләре проблемасына игътибар юнәлтергә чакыра. Я считаю, очень важно придерживаться правилам, чтобы таких случаев не происходило. Это все очень важно, это нас окружает. Берегите своих близких, соблюдайте правила дорожного движения. Бүген әткәнне мин әтигә дә, әнигә дә, абыйга да, бөтен дусларга да, классташларга да сөйләрмен, чтобы алар будан дәресне үттеләр. Чтобы в будущем им было легче с этим, чтобы не нарушать правила и сохранять свою жизнь. Әйе, юл хаталарны кичерми, шуңа күрә игътибарлы һәм сак булыйк. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татарстан Республикасының архив эше тарихта без эзлебез. Гаилә тарихында гасырлар кайтавазы һәм шәҗәрә фестивален ел сайын үткәрә. Ул буыннар дәвамчанлыгын саклап калырга, гаилә туганлык бәйләнешләрен ныгытырга, үз нәселенең тарихын өйрәнүне стимуллаштыру максаты белән эшләнә. Әлмәттә фестивальнең муниципаль этабы узды. Анда районның 9 гаиләсе катнашты. Бу хакта тулырак Алсу Ахмаджанова материалында. Әбидән әнигә, әнидән кызга, киленгә күчеп килә торган аерым рецептлар буенча пешерелә торган ризыклар, милли костюмнар һәм тарихта үз эзләрен калдырганны раслаучы шәҗәрәләр. Буларның барысы да тарихта без эзлебез фестивалендә катнашучылар тәкъдим итте. Алар барлыгы 9 гаилә, 9 нәсел. Моның өчен һәрберенең зур эш башкаруы күренеп тора. Бөтен гаилә әгъзаларын бер сәхнәгә җыю гына да ни тора. Өстәвенә гаилә йолаларын күрсәтү, традицияләре турында сөйләү өчен күп көч һәм түземлек кирәк. Сәхнәдә кечкенә балалар да, олы яшьтәге әби-бабайлар да бар иде. Туганнарында асрау булып үскән егетне тормыш җырында бик күп сынаулар көтә. Фин сугышы, Бейватан сугышы.
Фестиваль программасы 2 өлештән тора. Беренчесе әзерләнгән гаилә ризыкларын тәкъдим итү. Жюри әгъзаларын һәм фестиваль кунакларын иң беренче булып Вәлиәхметовлар династиясе вәкилләре каршы алды. Әлеге укытучылар нәселе Әлмәт районында иң зур династияләрнең берсе. Аларның расланган педагогик стажы 453 ел тәшкил итә. Әлеге күргәзмә Вәлиәхметовлар укытучылар гаиләсенә багышланган. Алар монда хәзергесе һәм киләчәк булган тормышны очраштыра. Мул табыннар хәзерге вакытта һәм мул табыннар элеккеге вакытта. Бәрәңге, йомырка, кәбестә, икмәк. Ә хәзерге вакытта кыстыбый булган безнең мул ризыклар чәк-чәк. Бәйгедә катнашучылар арасында хезмәттәшебез Рәдифә Нугманова гаиләсе дә бар. Аларның гаилә ризыгы тутырылган каз һәм йомыркалы пешкән тавык. Ике як нәсел дә гомер буе кош-корт асрап яшиләр. Шуңа күрә гаилә ризыгы да кош ите. Мул өстәлләрендә тәбикмәкләр, эшпешмаклар үз умарталыгының балы. Менә бу конкурсны уздыру безгә бик тә кирәк дип уйлыйм, чөнки балалар безнең нәсел урынны белергә тиешләр. Элек-электән үк инде шундый мәкаль булган инде. Үлгәнеңнең кадерен бел, исәннәрнең кадерен бел дип. Туганнар бер-берсе белән аралашып, дуст тату яшәсәләр, үзебезнең телебезне, үзебезнең гореф-гадәтебезне сакласак кына без үзебезнең милләтебезне саклый алабыз, үзебезнең телебезне саклый алабыз. Фестивальнең икенче өлеше таныш булыгыз минем гаиләм, минем буын исемле чыгышлары. Биредә катнашучылар үз гаиләләренең визит карточкасын тәкъдим иттеләр. Ул шәҗәрә презентациясе белән ачык концерт номерын үз эченә алган иде. Шулай гаилә нәсел агачы, буыннан буынга тапшырылып килә торган тарихи ядкәрләре һәм коллекциялар турында материаллар, гаилә легендалары. Иң мөһиме, шәҗәрә архив документлары белән расланган булуы шарт. Түбән Мактама авылынан килдек, Әлмәт районы. Шигаповлар династиясын бүген тәкъдим итәбез. Без үзебезнең әби-бабайларыбызны белергә тиешбез, чөнки ул безнең тарих. Шуңа күрә бу иң нык мөһим. Гаиләләрнең һәр кайсы лаеклы чыгыш ясады. Ничек кенә авыр булса да, жюри әгъзалары җиңүчеләрне билгеләргә тиеш иде. Нәтиҗәдә 3нче урынны Хәридин гаиләсе алды. 2нче урында Вәлиәхметовлар династиясе вәкилләре, ә 1нче урынны Нугмановлар Хәйруллиннар гаиләсе яулады. Нәкъ менә алар Әлмәтне шәҗәрә фестиваленең зона этабында тәкъдим итәчәк. Алса Әхмәтҗанова, Алия Маратова, Яңалыклар вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.